Исәнмесез турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова бүген программада. Быел һәм киләсе елда безне нинди үзгәрешләр көтә? Налоговая нагрузка на семью. Принцип должен быть очень простой. Больше детей, меньше налог. Владимир Путинның еллык юлламасын Гөлнәр Сайфетдинова тыңлады. Зәйгәрәсен Татарстан Германия белән берлектә модернизацияләячәк. Рөстәм Миннехановның Алманияга 2 көнлек эш сәфәре нинди нәтиҗәләр алып килде? Айдар Шаймарданов. Әгерҗе районның спортивный урамында яшәүче берничә гаиләгә урамда калу куркынышы яный. Нас выселяют. Деньги нам возвращать не собираются. Бу хакта толырак Әгерҗедән Илшат Аюпов. Кар кертләре йыра олы юлга. Бездә проблема бер генә инде, шул юллар проблемасы кыршытса. Ни өчен Биектау районының Татар Урмата авылында яшәүчеләр сукмак салып җәяү йөрергә мәҗбүр? Рания Абдрахманова ачыклады. Бүген Владимир Путин федераль җыенга еллык юлламасын укыды. Залда төбәк башлыклары, сәясәтчеләр, депутатлар. Сөйләгәндә ул 41 тапкыр гаилә сүзен куллана, 37 тапкыр кешеләр ди. Тиеш сүзе 71 тапкыр яңгырый. Анда әйтелгән фикерләр бүгенге чыгарылышның төп темасы. Аңа карата белгечләр фикерен ишеткәнче Владимир Путинның үзен тыңлыйк. Сүз башында ук президент быелга бурычларның катлаулы булуын әйтте, һәм аларны озаклап тормышка ашырырга вакыт юклыгына ишарәләде. Я уже слышу, что там нельзя, здесь слишком сложно, там слишком планка высокая, не получится. Вот с такими настроениями лучше к снаряду не подходить. Мы не должны повторять ошибок прошлых десятилетий и ждать пришествия коммунизма. Үзгәрешләрне халык инде быел ук сизәргә тиеш ди Владимир Путин. Демографик хәлне яхшырту, гаиләләргә булышлык йөзеннән яңа ярдәм чараларын игълан итте. Считаю возможным ввести дополнительную меру поддержки семей, где рождается третий и последующий ребенок. А именно, напрямую из федерального бюджета оплатить, погасить за такую семью 450 тысяч рублей из ее ипотечного кредита. При этом предлагаю запустить эту меру, что называется, задним числом с 1 января 2019 года. Инвалид бала өчен пособие күләмен хәзерге 5000 ярымнан 10000 сумга күтәрергә. Бу үзгәрешне инде 1 июльдән көтәсе. Владимир Путин гади ысуллар тәкъдим итә. Бала күбрәк булган сайын салым азрак булырга тиеш. Дополнительно освободить от налога по 5 квадратных метров в квартире и по 7 квадратных метров в доме на каждого ребенка. Ташламалы ипотеканы да үзгәртергә кирәк. 6% ставкадан нибары 4000 ярым гаилә кулланган. Потому что ставка субсидируется только первые 3 или 5 лет кредита. Предлагаю установить льготу на весь срок действия ипотечного кредита. Ваклыклар юк. Һәр нәрсәгә җитди карарга кирәклеген ассызыклый президент. Начар мисал буларак быел пенсияләр индексациясын атый. Киреме яшәү минимумыннан артканнар аны бөтенләй туймаган. Возникшую несправедливость, а это безусловно так и есть, надо немедленно устранить. Уже с текущего года индексация пенсий и ежемесячных денежных выплат должна осуществляться в любом случае сверх уровня прожиточного минимума пенсионера. Бүген Россиядә 19 миллион кеше ярлылык шигендә яши. Андыйларга ярдәмгә социаль контракт кулланырга тәкъдим итә Владимир Путин. Для каждого предоставляется индивидуальная программа поддержки, исходя из конкретной ситуации. Ничек яшәүебез генә түгел, кайда яшәүебез дә борчый. Авырткан тема ул экология. Чүпкә баттык. Быел төбәкләрдә каты көнкүреш калдыкларын җыюның яңа системасы эшли башлады. Но если все сведется к росту платы за вывоз мусора, это не работа, а профанация. Кадрлар мәсьәләсе мөһим кала. Киләсе елдан табибларныкына охшаш земский учитель программасын эшләтеп җибәрәчәкләр. Кече шәһәр һәм авылларга күчеп килгән укытучыларга миллион сум түләячәкләр. Ил өчен югары әзерлекле белгечләр үсәргә тиеш. В конце августа в России состоится чемпионат мира WorldSkills по рабочим профессиям. Давайте пожелаем нашей команде успехов. WorldSkills тәҗрибәсенә таянып 2022 елга күллият һәм техникумнарда 2000-нән артык остахана яңартылачак. Юлламада билгеләнгән барлык үзгәрешләрне башкарып чыгарга акча җитәрлек ди президент. Сейчас мы можем направить и сконцентрировать на целях развития колоссальные, во всяком случае для нашей страны, колоссальные финансовые ресурсы. Нам их никто не подарил. Мы не взяли их взаймы.
эти средства заработаны миллионами наших граждан. Тышкы сәясәткә килгәндә ябык ишекләргә бүтән шакымаячакбыз дип белдерде президент. Россия бәйсез сәясәт алып барачак. Кирәк чакта үзен якларга әзер. Американың үзен тотышы да яңалык түгел. Сами все нарушают, а потом ищут оправдания и назначают виновных. Но еще и своих сателлитов мобилизуют. Они так аккуратненько, но все-таки американцам подхрюкивают по этому вопросу. Владимир Путин сүзен куелган максатларга бары көчләрне берләштереп ирешә алачакбыз дип төгәлләде. Гөлназ Сейфетдинова, Яңа Гасыр каналы. Арттан эткәнне көтеп торганчы җигелеп эшләвең файдалырак. Шулай әйтсәң, ил башлыгы ягымлы кисәтүләр генә ясаячак. Владимир Путинның Казанга соңгы сәфәре вакытындагы сүзләрен Рөстәм Миңнеханов бүген шулай аңлатты. Президент сиңа кисәтү ясый икән, димәк ул игътибар итә. Арттан төртсә начар булыр иде. Булай эшеңне күрә, диде безнең президент. Юлламаны ул залда бүген Татарстан вәкилләре дә игътибар белән тыңлады. Анда ишетелгәннәрне алар ничек бәяли? Кирәкле бүлеге менә демографияны күтәрү мәсьәләләрен әйтте бүген Владимир Владимирович. Нинди чаралар планлаштырыла һәм нинди чаралар эшләргә кирәк, гаиләләргә ярдәм күрсәтергә. Bizim prezidentimiz Vladimir Vladimirovich Kazanda buldu. Yığılışta biz onda birinci cümle тоже söyledik. Как раз bu налоговые льготы каникулlar boyunca. Ул турында biz onda söyledik. Именно bugün мен аны ишеттем. Владимир Путинның чыгышын Казанда да күп караганнар, юлламада әйтелгән кайсы сүзләр аеруча вакытлы һәм үтемле булган белгечләрдән сорадык. Дәүләт системасының кешегә борылуы булырга тиеш икәнлеге турында әйтелде, анарсын. Күпкенә аның чыгышында күпкенә урын шул теге хәерчеләр, ярлы гаиләләр, кешеләр турында әйтелде. Аларга адреслы ярдәм күрсәтү турында әйтелде. Анарсын ул әйтте, регионнарның потенциалын кулланырга кирәк, но бу да бик урынлы фикер, әмма ләкин аның конкрет механизмнарын мин мәсәлән ишетмәдем. Авырткан җирләрен тәртип күрсәтте. Беренчелешендә халыкка юлламада битергә була. Беренчелешен 15-25-30 минуттан. Икенчелеше түрәләргә юллама. Менә сезгә менә бу әлеге күрсәтелгән проблемаларны хәл итер өчен нәрсә эшләргә кирәк икәнлеген каты итеп куйды. Владимир Путин инвестицияләр җәлеп итүне мөһим бурычларның берсе дип атады. Илгә акча җәлеп итеп, эш урыннары булдыру икътисадта мөһим юнәлеш. Рост объема инвестиций уже в 2020 году должен увеличиться на 6-7%. Достижение такого уровня станет одним из ключевых критериев оценки работы правительства. Шулай туры килде ки, нәкъ бу көннәрдә Татарстан Германия ширкәтләре белән инвестиция килешүләре төзеде. Немецларның Siemens оешмасы Зайгресен модернизацияләүдә катнашачак. Линда компаниясе республикада этилен заводын төзи башлаячак. Республика икътисадына моннан нинди үсеш көтәргә? Айзат Шаймарданов. Мюнхен шәһәре Татарстан делегациясын язгы җылы көн белән каршы алды. Аралашу җанлы бара. Рөстәм Миңнеханов шунда ук Казандагы һава торышында сөйли. Бу Siemens ширкәте. Татарстан әлеге компания белән инде күп еллар хезмәттәшлек итә һәм аз гына аралашудан соң килешүгә кул куела. Татарстан хөкүмәте Татэнерго һәм Siemens ширкәте арасында 3 яклы уртак проект шул рәвештә Зайгресен модернизацияләүне башлыйлар. Зайгресенның ярты гасырлык тарихы бар, ул 70нче елларда ук төзелгән булган. Җылылык бирүдә, электр энергиясе белән тәэмин итүдә ул республиканың 3тән 1 өлешен каплый. Германия белән яңа килешү пар газы җиһазының 2 яңа блогын төзергә ярдәм итәчәк һәм бу модернизацияләү Зайгресен куәтен арттыру гына түгел, аны көндәшлеккә сәләтле дә итәчәк. Икенче проект Алманиянең Линда ширкәте Таиф компаниясе белән берлектә этилен заводын төзи башлау вакыты билгеле булды. Әлеге комплекс инде бу елның көзендә Түбән Камада төзелә башлаячак. Были обсуждены и другие вопросы, и другие проекты, которые предстоят. Без башка мәсьәләләр, проектлар хакында да сөйләштек. Бу 2нче, 3нче, 4нче этап. Оренбург яңа Уренгойга бәйле проектлар хакында да фикер алыштык. Беренче исәпләүләр эшләнде. Расчеты сделаны. Таифның булачак этилен заводына өмет зур. Түбән Камада Алман ширкәте яшь белгечләрне укытыр өчен академияда ачкан. Махсус курсларны инде 100 кеше узган. Гомумән Siemens компаниясе Таифның 3 проектын тормышка ашыруда катнашачак этилен комплексын төзүдә ярдәм итүдән тыш, Казан
Оргсинтез территориясында электростанциясы төзелешендә һәм ТЭЦ-3 җылылык электростанциясын модернизацияләүдә Алман ширкәте дә катнашачак. Это обеспечение конкурентоспособности предприятия нефтехимического. Бу нефтехимия өлкәсендә безне көндәшлеккә сәләтле итә. Икенчедән бу экология моңа кадәр без калдыкларны мичләрдә яндырган булсак, хәзер газ турбинасы камераларында юк ителәчәк. Бу иң катгый халыкара таләпләр буенча эшләнә. Гомумән Татарстан белән Германия арасында элемтәләр көчәя генә ике як арасындагы товар әйләнеше 2 миллиард долларга җиткән. Бавариядәге килешүләрдән соң Рөстәм Миңнеханов нәтиҗәләр турында безнең каналга сөйләде. Компания Siemens, мы реализуем большие проекты с ними, особенно вот энергетические проекты. В то же время медицина, цифровизация, эти тоже направления развиваются. А что касается компании Линда, республика наша нефтехимическая, компания Линда – это мировой лидер, и сегодня ряд крупных проектов реализовано и намечается реализация большого проекта этиленового комплекса. Абу Дрезден шәһәре Рөстәм Миңнеханов монда Саксония премьер-министры Михаил Кречмер белән очрашты. Фикер алышканнан соң Татарстан белән Саксония хөкүмәтләре арасында хезмәттәшлек килешүе имзалана. Ахырдан Рөстәм Миңнеханов Алман партнерларын Татарстанга чакырып калды. Айза Шаймарданов, Марат Хусаинов, Андерсон Тальцев, Яңа Гасыр каналы. Әгерҗи шәһәрендә яшәүче Кудрявцевлар гаиләсе урамда калырга мөмкин. 9 елга якын яшәгәннән соң Дәүләт торак фонды яшьләр программасы буенча бирелгән йортны бушатуны таләп итә диялар. 2 инвалид бала һәм өлкән яшьтәге әниләр белән гомер итүче гаилә хәзер нишләргә дә белми. Әлеге очрак буенча Әгерҗидә суд башланды. Килеп чыккан катаулы хәл турында тулырак Илшат Аюпов. Нам еще нужно будет 1 700 000 платить. Спортивная урамы буйлап салынган йортларны 9 ел элек төрле дәүләт программалары буенча бирә башлыйлар. Күченгәч бу торакка да ремонт кирәклеге ачыклана. Үз акчаларыбызга идән диварларны җылытып, түбәләрне ныгыта башладык диләр. Все вот так отходит. И так вот все, видите? Идет полностью вся плитка одна за другой. Вот. Обработкалар грибоктан не там менә җәйкәне менә кышкыны гына яңгы елында ябырда ясадым. Ул минем ягына килеп чыга. Фатир алганда беренчел кертемне түлиләр. Башка акча сораучыда түләүчедә булмады диләр. Дәүләт торак фондына йортларның бәясен билгеләүне сорап хат юллаганнар. Тик җавап ала алмадык ди кешеләр. 2018 елда судка чакыру кагазы ала башлаганнар. Хатлар килде, предупреждение белән дә килде миңа. Угрожать итеп тә җибәрделәр, судка бирәбез дип. Әгерҗи шәһәренең спортивная урамындагы әлеге бер төрле йортлар моннан 15 еллап элек барлыкка килә. Аны Бөек Ватан сугышы ветераннары өчен дип төзиләр. Нәтиҗәдә ул төрле программалар нигезендә дә бирелә. Менә бу йортта үзләренең авыру әниләре һәм 2 инвалид балалары белән Кудрявцевлар гаиләсе яши. Гаилә монда 2010 елдан гомер кичерә. Йортны алуга яшь гаилә программасы сертификатларына үзләренекен кушып 1 200 000 түлиләр. Нас выселяют. Хәзер безгә йорттан чыгып китәргә кушалар. Без түләүдән баш тартмыйбыз. Яши башлауга торак фондына йорт бәясен дөрес санауларын сорап мөрәҗәгать иттек. 9 елдан соң безнең ярты миллион тирәсе бурычыбыз бар булып чыга. Бу йорт тулаем 4 миллион тирәсе тора дип әйтәләр безгә. Килеп туган хәл белән район җитәкчелеге күптән таныш. Жилфондка обращение биреп караган идек. Бу йортларның некачественно салган йортларның бәясен бераз киметергә. Ләкин Государственный жилищный фонд безгә безне тыңламады дисәк тә була. Кудрявцевларның судка 4нче тапкыр килүе торак фонды алардан йорт өчен акчаны тулы күләмдә түләүне таләп итә. Гаилә яшәрлек булмаган йорт өчен инде тиешле сумма бирелгән дип исәпли. Инвалид әниләрнең йортын сатып, ул акчаны да төзекләндерүгә тоттык диләр. Торак фонды судны уткан очракта инвалид балалар белән яшәүче гаилә урамда калырга мәҗбүр булачак. Вообще законом предусмотрен 3-летний срок. ГЖФ тарафынан мондый таләп 3 ел эчендә куелырга тиеш иде. 9 елга якын вакыт үтте. Бу елларда гаиләләр ул йортларга бик күп акча тота. Район җитәкчелеге һәм дәүләт торак фондыннан белгечләр булмау сәбәпле суд утырышын 4нче мартка күчерделәр. Мәсьәләгә ачыклык кертүне сорап без фондка мөрәҗәгать иттек. Атна башында ук җибәрелгән сорауга әле дә җавап юк. Дәүләт торак фонды Әгерҗидә яшәүчеләрнең язмышына ачыклык кертер дип көтеп калабыз. Әгерҗидән Илшат Аюпов, Рамил Зәкиев, Яңа Гасыр каналы. Бердән бер торагыннан мәхрүм калучылар турында бүген Владимир Путин да сөйләде. Гомумән кеше түли алмау сәбәпле баш өстендә түбәсез кала торган очракларны киметергә кирәк ди ул һәм берничә чара тәкъдим итә.
Предлагаю предусмотреть ипотечные каникулы. Мы недавно говорили об этом в Казани. То есть отсрочку по платежам для граждан, которые лишились дохода. Дать им возможность сохранить свое единственное жилье, а кредит передвинуть, погасить позднее. Эші болса да эшләүчесе юк. Азнакай районында табиблар җитми, кадрлар белән тәэмин ителеш нибары 67% кына. Йөрәк табибы, уролог, балалар хирурглары һәм башкаларга кытлык. Ни өчен булганнары китә, укытырга җибәргәннәре кайтырга ашыкмый. Филүзә Хәмидуллина. Бу Азнакайның балалар сырхауханәсе. Фәйрүзә Фатхуллина кызы белән балалар табибына күренергә килгән. Чиратлар юк анысы, тик тар белгечләргә эләгүе кыен. Балалар хирургы гомумән юк. Взрослый поликлиникадан безгә врач килә иде. Без шунарга бер тапкыр барган идек. Врачлар узкий специальность буенча җитми. Уролог, врач, невролог, балалар врачлары арасында узкий, то есть тар специалистлар буенча тоже җитеп бетми. Барлыгы 15 табиб җитми. Булганнарның 35% пенсия яшендә. Җирле бюджеттан булачак табибларның уку бәясен каплап бара торган программа да бар. 5 белгеч укып бетереп Азнакайга эшләргә кайткан инде. Алар арасында Рамил Исхаков та бар. Когда Казанда Казанский медицинский университет, лечебные деланы, бетердем факультетные, хем, вот августа килдем мада шарга. Яшь врачлар күпне хәзер мине әле карап торам, яшьләр күренә. Хәзер республика уку йортларында Азнакайдан 20 кеше белем ала, әмма 100% да кире бирегә эшкә кайтачак дип өздереп кенә әйтеп булмый. Андай попыткалар күбәйде безнең кайтмаска. Бик узкий специальность сайлыйларда, сезнең бит монда условияларыгыз юк, без кайта алмыйбыз дип безне шулай кайтмаска тырышалар инде. Ләкин инде без төрле монда инде прокуратурада соңгы елларда контроль алды, менә министерствода хәзер целевиклар кайталар бөтенесе дә. Земский табиб программасында булыша. Азнакайга узган ел гына да Башкортстаннан 4 табиб күченеп килгән. 2018 елда ирем белән күченеп килдек. Яшьләрнең иң беренче ихтыяҗы торак бит. Безгә дә фатир бирделәр. Муниципаль торак һәм грантка кызыгып ел ярым эчендә Азнакайга 40 белгеч килгән. Район җитәкчелеге Сырхауханәнең иске бинасын тулысынча табибларга фатир итеп бирмәкче. Ремонт ясар өчен финанс ярдәм сорап нефтчеләргә хат юллаганнар инде. Әгәр дә проект гамәлгә ашса, ул чакта районга тагын 30 белгеч җәлеп итеп булачак. Һәм кадрлар мәсьәләсе тулысынча хәл ителәчәк диләр. Азнакайдан Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Кадрлар җитмәү сәламәтлек саклау тармагында иң борчыган мәсьәләләрнең берсе Владимир Путин. Аны хәл итү өчен президент моңарчы эшләп килгән Земский доктор программасының шартларын үзгәртергә тәкъдим итте. Предлагаю снять возрастные ограничения для участников программы «Земский доктор», чтобы специалисты старше 50 лет также могли получить единовременную выплату при переезде на работу в сельскую местность или малый город. Врачи 1 000 000 рублей, фельдшеры 500 000 рублей. Татарстан эшмәкәрләре үз эшен алып бару өчен булган барлык алымнардан файдаланырга ашыга, иң кызыктырганы микрозайм диләр. Кемнәр ул программа аша сата, ала һәм тагын да киңрәк җәйләргә җыйнучылар. Руслан Хисамдинов шул хакта. Беренче сырлардан менә российский император сыры беренче көннән үк без аны магазинга алып килдек. Ленар Латыпов Казанда 2017 елның июненнән сырлар сату белән шөгыльләнә. Киштәләрдә бар тик сыйфатлы продукция генә дип шандыралар, ләкин эшне башлап җибәрү җиңелләрдән булмый. Точканы ачканда без трафик артыннан барга идек. Кеше күп урынны сайлаган идек. Һәм бу гипотез дигәндәй дөрес булып чыкмады. Без хәзер сайлыйбыз шундый урын, кая кешеләр күп йөрмәсә дә, но качественный трафик дип, качественный кешеләр яши дигән урын сайладык инде. Хәзер тугры сатып алучылары шактый, сайлау мөмкинлеге дә зур. Әзер сырларны бары тик ышанычлы җитештерүчеләрдән генә алалар. Латыповларның кибетенә тәмле süt ризыклары Казан арты районнарыннан да китерелә. Биктау районында урнашкан сыр җитештерүче үзәктә 10 төрле сыр ясыйлар. Сөтне 20 чакрым ераклыкта урнашкан авылдан алып киләр. Сырны ясау өчен аена 12 тонна сөт китә. Шеддер Гауда Карфил әлеге сырлар узак җитешсә ихтыяҗ зур диләр. Иң мөһим аларны тәҗрибәле белгечләр ясый. Халык яратып ашытырган бу ризыкны күбрәк тәшләргә булыр иде. Әмма мөмкинлекләре әлегә шикле. У нас остается только кредитование. Әгәр авыл хуҗалыгы җитештерүчеләренең кооперативлары булса, алар яхшы субсидия ала. Сәнәгатьчеләргә дә ярдәм каралган. Безгә кредит алырга гына кала.
Иратларның икесе дә Татарстанның эшмәкәрлекне яклау үзәгенә мөрәҗәгать итә. Бирдә генә эшкуарларга ярдәм йөзеннән унлап программа гамәлдә. Иң кызыктырганы микрозайм. Микрозайм за 2018 год получила. Татарстанда узган ел 240-тан артык эшмәкәр микрозайм ала. Хәзерге вакытта базарда иң түбән ставка нибары 7,5%. Быел займ күләмен 5 миллионга кадәр җиткердек. Ренар Латипов микрозайм буенча аякырына кадәр 1 миллион акча алачак. Ул акчага тагын бер кибет ачмакчы була. Эдуард Касакин үзе җитештерген сырларны төрләндерергә тели. Руслан Хусендинов, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Россиядә законлы рәвештә бизнес алып барырга мөмкинме әллә булай дип сөйләүләр әкият кенәме? Бу уңайдан бөтен Россия җәмәгатьчелек фикерен өйрәнү үзәге халыкны сораштыра. Респондентларның 62% намуслы бизнес алып бару мөмкинлегенә ышанмый. 34% капма каршы фикердә. 2007 елгы саннарга күз салсак, ул вакытта 69% халык илдә намуслы эшмәкәрлек белән шөгыльләнү мөмкин түгел дип санаган була. Казан халкы ничек уйлый? Гадел бизнес алып барырга әлбәттә мөмкин, тик бик җиңел булмый инде. Шул ришвәтчелек сәбәпле. Эшлисе килгән кеше эшли. Вот, анда киртәләр бармы, юкмы? Ну, бардыр инде ул эшләгән кешегә. Тырышсаң була бөтен әйбер. Эшкә генә урнашырга кирәк. Аңа кирип китәргә кирәк. Минем дусларым, минем яшьтәшләрем күбесенчә үзләренең эшләреннән китәргә уйлыйлар һәм үзенең бизнесын ачарга. Була, но не факт, что ул шунда крала и спокойно, например, эшләй. Үзләре итәргә тиеш инде уйларга, во-первых, кирәкме ул бизнес или юкмы? Если син честно итәсең килсә, значит честно эшләргә кирәк. Үлсәк зиратка илтергә дә юл юк, күмәр өчен җәйгә кадәр көтәрләр инде. Тормышыбыз көләрлек түгел дип Биектау районының Татар Урматы авылы халкы. 2 атна авыл юллары чистартылмый икән. Ни өчен җавапны Рания Абдрахманов эзләде. Менә кышкыны шулай ура идә кәрәскә белән җәрибез инде. Җәй урамга чыгу юк инде. Гыйльмановларның иң курыкканы 6 тапкыр инсульт кичергән әтиләренең хәле начарлану. Ашыгыч ярдәмгә шалтыратсаң, иң беренче юл бармы дип сорыйлар икән. Ә юкны бар дип булмый. Авылда инде күбесенчә өлкәннәр яши, өлкән яшьтәге кешеләр. Аларга билгеле ашыгыч ярдәме дә кирәк, дарулары да кирәк, уколлары да кирәк. Менә врач менә алмый күрше авылда ул безнең. Радик Гыйльмановның сүзен авылдашлары да хуплый. Бу кызда бармы? Шунда баттыз күрей. Шуннан алып киттеләр. Малай булмаса, ул акта мин үлгән инде. Автомобиле булганнар да хәзер җәяү йөрергә мәҗбүр. Бар машина, мон тигендә тора, он. Аны үргеттем. Яхшы машиналар тимиләр, анда малайлар анда үргеталар машинаны юлда. Авылда атлап йөрергә мөмкин булган бердән-бер юл менә шушы сукмак, аны җирлектә яшәүчеләр салган. Ә биредә нигездә пенсия яшендәгеләр торуын исәпкә алсаң, монда атлап йөрисе чыннан да бик авыр. Ялгыш уңга яки сулга бассаң, тездән кар кертенә батуың мөмкин. Юл бәләсе кайчакта акылга сыймаслык хәлләргә кадәр илтеп җиткерә икән. Минем Нурия абыйның монда еракка түгел тора, аягы сынды. Менә шул тракторның ковшигына утыртып алып чыктык. Без мәсьәләгә ачыклык кертүен сорап авыл җирлеге башлыгына чыктык. Татар Урматы авылы безнең иң авыр участоклардан булып санала, чөнки анда безнең басу юлы инде. Һәрбер авылда да безнең үзебезнең частный тракторлар ярдәмгә килә. Бу арада безнең 2 частный тракторда ватылган аркасында Урматы авылында әз генә юлсыз булып тордык. Менә бүген алар инде төзәлеп чыктылар. Без кайтырга чыкканда чыннан да трактор юл ачырга чыккан иде. Әмма ул җирле үзидарәнеке түгел, эшмәкәрнеке. Тик районның башкарма комитетында әйтүләренчә, техниканы кайдан табу, җитәкчелек эше иң мөһиме юл чиста булсын. У того поселения, откуда было обращение, мөрәҗәгать булган авылда бүген грантка алынган трактор бар, МТЗ-82. Гадәттә алардан сорыйбыз. Авыл җирлекләрендә юл чистарту өчен аерым техника юк. Районда гомумән мондый хәл сирәк була диләр. Быел янәсе 2 генә авыл мөрәҗәгать иткән. Проблема тагын килеп чыкса, турыдан-туры район хакимиятенә хәбәр итсеннәр диләр. Номерлары экранда. Биектау районыннан Рания Абдрахманова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Әйтерсең, бу материалны төшергәнне белгән кебек, бүген Владимир Путин урыннардагы түрәләргә үз сүзен җиткерде. Кешеләргә якынрак булырга кирәк. Но если уж пришел, то надо понимать, что не менее важно чувствовать, понимать людей, сопереживать им, знать их заботы и тревоги. И тем более никогда не допускать высокомерного отношения, неуважения к гражданам ни в словах, ни в действиях. Я прошу помнить об этом всегда. Әлеге сәгатькә шундый мәгълүмат, спорт яңалыкларын минем коллегам Илдар Сафиуллин җиткерер. Илдар, хәерле кич. Хәерле кич, Айгөл. Бу көннәрдә нинди ярышлар бара? Биектауда яшьләр арасында көрәш буенча турнир башланды, ә менә чаңгышларга яратучылар Казан марафонына әзерләнә. Спортта һәм башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң дәвам итәрбез. Бездән аерылмагыз.
Динамо Казан волейболчылары Чемпионнар лигасында Финляндия командасын жеңді. Безнең кызлар әлеге уңышка кунакта иреште. Нәтиҗә 3-0. Әмәнә Тукай районында кыю һәм тәвәккәл спортчылар өчен үзенчәлекле ярыш үтте. Катнашучыларны менә шундый бийек боз тавы каршы ала. Ярыш үткәрергә әлеге ясалмак яны барлыкка китерү өчен дә 2 атнага якын вакыт кирәк булган. Оештыручыларга шактый кыенлыклар узарга туры килгән. В принципе, организация была... Оештыру эшләре шактый катлаулы иде, чөнки көчле җил дә күп кенә каршылыклар тудырды. Суда агызып булмый эшләп тә. Тау патшасы булырга теләүчеләр саны 50-гә якын. Кыяга менү ансат түгел, җитди физик әзерлектән тыш кыюлык, тәвәккәллек тә кирәк. Погода супер, не то что в прошлом году было холодно и очень ветрено. Катнашучылар яшь аермалары буенча 2 төркемгә бүленә. Хатын-кызларда аерым категориядә чыгыш ясый. Я самая маленькая, мне всегда сложнее всех. Это, и смешно, и весело. 2 көн дәвам иткән ярышларда 32 комплект медаль уйнатылды. Күпчелек приз урыннарга Казан һәм Чаллы спортчылары лаек. Биектау спорт комплексында бүген Сабантуй газетасы призына узучы традицион ярыш башланды. Анда Татарстанның төрле районнарыннан спортчылар җыелган. Барлыгы 500 артык спортчы бил алыша. Алар яшь аермалары буенча 2 төркемдә кыйсынашалар. Яшь көрәшчеләргә зур мәйданнарга чыгу өчен әлеге спорт чарасы бик әһәмиятле вакыйга булып тора. Чаңгы шуарга яратучылар Казан марафонына әзерләнә. Казан чаңгы марафоны 10 мартта Юдин бистәсендәге Локомотив стадионында узачак. Ул 1968 елдан берле оештырылып килә. Быел әлеге чараның кунаклары 4 тапкыр Олимпия уеннары чемпионы Николай Зимятов белән 2 тапкыр Дөнья кубогы иясе Александр Завьялов булачак. Чаңгы узышларының приз фонды 1 миллион сумнан артык. Чаңгы спортын яратучыларны һәм тамашачыларны мавыктыргыч вакыйга көтә. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Спорт белән шөгыльләнегез һәм исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылары. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе җаваплылыгы шикләнгән җәмгыять Daniel Master компаниясе. Тиз арада арзан бәягә сыйфатлы аш бүлмәсе телисезме? Daniel Master сезнең теләкләрегезне чынга ашырыр. Казан шәһәре Восстание урамы 23-нче йорт, телефон 2 167 166. Клиника Фармте. Радиоволновое лечение аденомы и простатита на израильском аппарате Термекс. Без боли, без операции. 292 66 77. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе Фармта клиникасы. Термекс Израиль аппаратында авыртусыз һәм операциясыз аденома белән простатитны дәвалыйлар. Телефон 292 66 77. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк чыгышта кар явачак, 7 градуска кадәр суык. Пәнҗешәмбе кайбер районнарда кар бураны көтелә. Температура да күтәрелә. Көндез урыны белән 2 градуска кадәр җылы. Аязганда температура 10 градуска кадәр суык. Төньяк чыгышта температура -2 градуска кадәр. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Мензелә-Мензелеевскида карлы яңгыр вәгъдә итә синоптиклар. Җомга көнне явым-төшемнәр арта, юлларда бозлавык, сак булсагыз иде. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта шулай карлы яңгыр явачак. Температура 0 градус. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә аязучан болытлы һава 1 градуска кадәр җылы. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта шулай ук бераз явым-төшемнәр көтелә. Халык сынамышларына ышансак, февраль бураннарга бай булса, март җылы һәм яңгырлы булыр диләр. Третий глаз офтальмология клиникасы инде 20 ел күз күремен сакларга ярдәм итә. Февраль аенда катаракта хирургиясе 38 мең, күзләрне лазер белән дәвалау һәм бер кылый күзне турайту 16 мең сумнан башкарыла. Клиника «Третий глаз». Мы ясно видим картину дня и предлагаем лучшее. Передовые технологии в современном лечении и диагностике глаукомы и катаракты. Коррекция зрения на уникальном японском оборудовании. Клиника «Третий глаз». 202 202 8. Ваш железный помощник трактор сломался и работа простаивает? Спешите к нам! Запчасти к тракторам, комбайнам и другой сельхозтехнике по выгодным ценам. В торговом доме «Агрозапчасть М». Телефон в Набережных Челнах 53 70 80. Агрозапчасть М сәүдә үзәге, трактор, комбайн һәм авыл хуҗалыгы техникасы өчен запчастлар тәкъдим итә. Әлеге оригиналь запчастлар кулай бәядән җитештерүче заводтан кайтарыла. Агрозапчасть М сәүдә үзәге сезгә ныклы трек булырга әзер. Баш калабыз Казанда кар явачак, 1 градуска кадәр җылы. Көньяк көнчыгыштан уртача тизлектә җил, урыны белән көчәя. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 743 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 90%. Көндезге сәгатьләрдә магнит давылы көтелә. Доктор Оз федераль челтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 10 меңгә якын очрак операциядан башка ярдәм ителгән.
Артрит, артроз, остеохондроз, буыннар аурулары бик күп кыйынлыклар китерергә мөмкин. Моннан чыгу юлы бар. Доктор Ост клиникасының заманча технологияләре һәм белгечләре бу проблемаларны авыртусыз һәм операциясез хәл итәргә ярдәм итәчәк. Доктор Остка язылыгыз.